Күгәрсен районы Уар авылында яшәүсе безнең кадерле кешеләребез, әтиебез һәм әниебез Ирик Рәхмәтулла улы һәм Фәридә Сәгатьян кызы Ишматовтарның бергә тату гомер итүләренә 60 ел тулу айканлы ихлас котлайбыз дип башлана котлау сәламе. Кадерлеләребез безне 2 ул һәм 1 кызны үстереп, башлы күзле иттеләр. Хәзер инде өсебездә үзаллы тормышта матур тату гына яшәп ятабыз. Янсәрдәре бүлә-бүләсәләре инде уларды шул тиклем яратып, үз итеп торалар. Әтиебез дә, әниебез дә 30 елдан ашу гомердәрен балаларга белем бирүгә багышлагандар. Улар бихисап почет грамоталары менән бүләкләнгәннәр. Әтиебез Башкортстан Республикасының мәгариф алдынгы исемен йөртә. Касан гына кайтып керһәк тә, улар безне йылы күз, якты йөз менән каршы алалар. Әниебез бик оста хужабикә, уның бешергән аштары телеңде йотырлык, тәмле. Әней, әтей, без һезгә корыстай ныклы һаулык, күңел тыныслыгы, якты таңдар, балаларыгызның, янсәрдәрегезнең, бүлә-бүләсәләрегезнең, якындарыгызның изгелекләрен күреп, уңыштарына һөенеп, безне шатландырып, озын-озак тигез гомер итүегезне теләйбез. Әней, әтей, тагы озак елдар, яшәгез тату сәламәт. Безне тәрбияләп үстердегез, ысын күңелдән һезгә мең рәхмәт. Иң изге теләктәр менән улдарыгыз Азат, Самат, кыздарыгыз Әлфирә, кияүгез Рим, килендәрегез Мәдинә, Илһияр, янсәрдәрегез, бүлә-бүләсәләрегез һәм барлык якындарыгыз. Мәшәкатьләр арты, мәшәкатьләр туктыра һаман чиге юк. Туып үскән йортка юллар төшми, вакыт табып булмый ни кылыйк. Туган йортта безне көтәләрдер, көтәр кеше барда кайткалык. Әти картка күлмәк, әнкәйгә шәл, күчтән эшкә тәмле шәй алыйк. Туган йортта безне көтәләрдер, көтәр кеше барда кайткалык. Әти картка күлмәк, әнкәйгә шәл, күчтән эшкә тәмле шәй алыйк. Өчен туган нигездәрдә ушак яна көтәр кеше бар. Без бәхетле дә ул әби күпләр нигезләрен кышып елыйлар. Туган йортта безне көтәләрдер, көтәр кеше барда кайткалык. Әти картка күлмәк, әнкәйгә шәл, күчтән эшкә тәмле шәй алыйк. Туган йортта безне көтәләрдер, көтәр кеше барда кайткалык. Әти картка күлмәк, әнкәйгә шәл, күчтән эшкә тәмле шәй алыйк. Бу дөньяда кеше кунак кына, барда кала ниләр кылсак та. Бер көн килеп ай-һай үкенербез, әткәй-әнкәй китеп югалса. Туган йортта безне көтәләрдер, көтәр кеше барда кайткалык. Әти картка күлмәк,
әнкәйгә шәл, күчтән эшкә тәмле шәй алып. Туган йортта безне көтәләрдер, көтәр кеше барда кайткалык. Әти картка күлмәк, әнкәйгә шәл, күчтән эшкә тәмле шәй алып. Туган йортта безне көтәләрдер, көтәр кеше барда кайткалык. Әти картка күлмәк, әнкәйгә шәл, күчтән эшкә тәмле шәй алып. Туган йортта безне көтәләрдер, көтәр кеше барда кайткалык. Әти картка күлмәк, әнкәйгә шәл, күчтән эшкә тәмле шәй алып. Әткәй, әнкәй дигән изге жанның куенына кайтып сыйынып, куенына кайтып сыйынып.